Бүген 5 октябрь халыкара укытучылар көне. Хөрмәтле мөгаллимнәр, мәгариф учреждениеләре хезмәткәрләре, педагогика ветераннары. Сезне ихластан һөнәри бәйрәмегез укытучылар көне белән котлыйбыз. Укытучы бит инде ул бер илаһи зат, мин аны әйтәм. Һәм аны әйтергә безнең горурлыгыбыз да, хукукыбыз да бар. Чөнки укытучы ул мәктәптә эшләп, балалар белән эшләп, аларны тәрбияләп, әтинеләргә шул фикерләрен җиткереп, бер менә шушы баланы олы юлга аяк бастыручы кеше шу гаилә әгъзасы булып исәпләнә ул. Чөнки бер укытучыда, бер сыйныф җитәкчесендә 25-30 бала. Кайбер гаиләләрдә бер бала, 2 баланы да бик тәрбияләргә җиңел түгел. Минем шуңа күрә әйтәсем килә, укытучыларның роле бик зур. Игелек һәм хөрмәт көне. Бала Сити Кембридж халыкара мәктәбендә ветеран педагоглар белән очрашуны әнә шулай дип атадылар. Очрашу өлкәннәр 10 көнлек уңайыннан укытучылар көне алдыннан үтте. Тулырак киләсе репортажда. Среди людей немеркнущих профессий, на вечность предъявляющих права, учителям, как вдохновенным песням «Жить на земле, пока земля жива». Ул классиканы яттан сөйли. Студентларга лекцияләр укыган кебек җиңеллек белән сүрәтли. Валерия Политова мөгаллим булып ярты гасырдан артык эшләгән. Бу еллар эчендә йөзләгән укучыга белем биргән. Хәзер лаеклы ялда. Я тоже из семьи педагогов. И мама педагог у меня преподавала русский язык, и папа педагог преподавал математику. Поэтому даже никаких не было сомнений, что я пойду в пединститут. Бала Сити халыкара мәктәбендә аны һәм хезмәттәшләрен һөнәри бәйрәмнәре укытучылар көне белән котладылар. Для меня учитель – это очень теплые воспоминания о детстве, это храм науки, это тот человек, который маленького человека, не умеющего плавать, выпускает в большую жизнь. Укытучы ул һөнәргә караганда да күбрәк дип саный педагоглар. Балалар белән эшләү зур хезмәт һәм аңа һәркем сәләтле түгел. Самое важное – это видеть отражение твоей работы в детях. И когда ты правда это видишь, это невозможно оставить, это невозможно ни на что променять. Шуңа күрә укучыларның үзләренең укытучыларын онытмаска өндиләр. Алар янына ешрак барып, рәхмәт сүзләрен әйтергә кирәк. Һәрбер укытучы искиткеч, зур хөрмәткә лаек, бик зур эш эшли. Шуңа күрә чын күңелдән һәрбер укытучыга иң мөһиме исәнлек, саулык, рәхмәтле әти-әниләр, акыллы, сәләтле, рәхмәтле балалар теләп калам һәрберебезгә. Бәйрәм алдыннан күренекле укытучыларны хөрмәтләргә элеккеге укучылары да килде. Хәзер инде алар үзләре укытучылар булып эшлиләр. Фанис Мөхәммәтов, Лилия Талипова, Татарстан яңалыклары.